Бүгін театрлар язмышын ни көтә, репертуарның ничек дөрес сайларга, театр белгечләре Татарстан театрлары үсешенә багышланган түгәрәк өстәл янына җыелып, әлеге сорауларга җавап эзләде. Буа шәһәрендә узган чарадан хәбәрчеләребез репортажы. Буа театры тарихы узган гасырга барып тоташа. Беренче спектакль 5 ел элек уйнала. Яңасы яңартылганга да инде 20 ел үтеп киткән. Шуңа да Татарстан Республикасы мәдәният министры Ирада Аюпова җитәкчелегендә Татарстан театрларының тактик һәм стратегик үсеше дип исемләнгән түгәрәк өстәлнең Буа шәһәрендә үткәрелүе очраклы гына түгел. Бөтен үзгәрешләр алар биналарда гына түгел, ул безнең театраль тормышында да үзгәрешләр баралар. Тамашачы театрга килгәч үз хыялларын тормышка ашыру өчен көч алып, канатланып чыгарга тиеш дип саный белгечләр. Бу максатка ирешү өчен уңай шартлар тудыру мөһим дип саный тәнкыйтьче Нияз Игламов. Театрга гына хас булган сораулар һәм әлбәттә без министр белән бергә һәм менә шу бердәмлектә ничектер ул сорауларга үзебез җавап бирергә тырышырбыз. Заманалар нинди генә катлаулы булмаса, барыбер театр эшләргә дәвам итәргә тиеш. Бер кеше нәрсә инде ул, менә бер театрда ул аңа авыр үз мәнфәгатьләрне, үз ниндер позицияларны тотарга, теләсә нинди эшне тизрәк тә, файдалырак та һәм теплерәк эшли алабыз. Безгә үзебезнең проблемаларны уртага салып сөйләшергә кирәк. Ул проблемалар әле бер генә театрга кагылмыйча һәм башка театрларга кагылырга мөмкин. Менә бу Пушкинский карта кирде. Балаларны, яшүсмерләрне, студентларны җәлеп итәргә кирәк. Ничек тә булса. Аларны театрга аяк бастырырга кирәк. Бер театрга аяк баскан кеше икенчесенә килә, өченчесенә килә ала уланнан соң. Ләкин менә бу стереотипны ул театрда нишлим инде мин, анда барып нәрсә генә утырып, анда карап кайтып, алай булырга тиеш түгел. Сәнгать җитәкчеләре, театр директорлары белән шушындый җыелышка күптәннән ихтыяҗ бар иде ди оештыручылар. Бик күп сорауларга ачыклык кертелде. Аеруча театрда яңа технологиялар куллану, репертуарны яңарту, драматургиядә яңа исемнәр ачу, гастроль һәм фестивальләр эшчәнлеген оптимальләштерүгә багышланган мәсьәләләр тикшерелде. Пушкин картасыннан файдалануның нәтиҗәлелеген арттыру буенча ведомствора комиссия төзү турында да сүз булды. Әлеге программа кысаларында Туфан Миңнуллинның «Гөргөри кияүләре» пьесасы буенча куелган «Кияүләр» спектаклен тәкъдим итүдә каралган иде. Алия Галиуллина, Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Буа.